Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәмсез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Габдрахман авылында зур янгын. Әлмәт районы авыллары дәүләт программаларында актив катнашкан. Көрәш буенча илебезнең өлкән тренеры Әлмәттә. Инде хәбәр иткәнчә, кичә Тойсуган авылында шәхси өйдә янгын чыгып, Гафиятовлар гаиләсе зур югалту кичерде. Янгында яшь ир-ат һәлак булды, икенче ир хастаханәгә эләкте. Алсу Әхмәтҗанова янгын хәрабәләрен үз күзләре белән күреп кайтты. 10 гыйнвар иртәсендә бу йортта гаиләнең 2 улы калган була. Ата-ана шәһәрдә эштә була. Егетләр 1990 һәм 1991 елгылар. Янгын вакытында аларның берсе тәрәзәдән сикереп өлгерә, икенчесе кызганычка каршы ут астында кала. Аны бүген Тойсуган авылында җирләделәр. Исән калган уллары хастаханәдә дәвалана. Ялкын шул хәтле тиз дәрәҗәдә бөтен өйне ялмап алган инде. Чөнки bir 5 минутлык кына, 10 минутлык кына үтеп киткән танышым, мен бит анда җый туганда гына үтеп киттем ди. Бер дә юк бит. Әйттеләр инде, ни сәбәп менә утны килеп чыгуы, конечно, бик сәер. Йортсыз, киемсез, ризыксыз калган бу гаилә бүген Тойсуганда буш йортка кергән. Иң мөһиме, монда яшәү өчен барлык шартлар тудырылган. Җылылык, яктылык, су, йоклау, ашау урыннары бар. Алга таба аларны шушы авылда фатирга кертү планлаштырыла. Инде кичә исполкомнан инде белән сөйләшеп, безнең резервный фондта 2 бүлмәле квартирабыз бар. Хәзер аңа тиз генә арада ремонт ясап, Гафиятовларның шул бундай квартираның домдагы 2 бүлмәле квартирага кертергә җыенабыз инде. Аңа без ходатайстволар яздык, документлар уже әзерләнә, моның өчен алар ул квартирада торачак. Һәм инде тагын өстәве тәскилен авылдашлар күрсәтер авыллар барса менә финанс ярдәмендә, материаль ярдәмендә күрсәтүчләр кичә уже менә ярдәм итә башладылар байлары, аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Беребезгә дә мондый авыр кайгылар килмәсен. Бур кирәген ала, ут юкка чыгара дип юкка гына әйтмәгәннәр. Янгынны булдырмас өчен тырышырга кирәк, йорт җирләрне контрольдә тотарга кирәк, ди белгечләр. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәгез. Бер кайчан да кроватта тәмәке тартмагыз. Балаларны караучысыз калдырмагыз. Аларны гади янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләренә өйрәтегез. Бер кайчан да хаталы электр чыбыкларын кулланмагыз. Электр шелтәрен артык йөкләмәгез. Электр җылыткычларын кулланганда сак булыгыз. Электр һәм газ приборларын караучысыз калдырмагыз. Өйне җылыту өчен ясалма җылыткычлар кулланмагыз. Батарейкада эшләүче автоном янгын хәбәрчеләрен өйдә урнаштырыгыз. Әлмәт районында 2023 елда барлыгы 424 янгын булган, анда 4 кеше һәлак булган һәм 7 кеше җәрәхәтләнгән. Бу ел әле башландыгына, шулай да инде 10 янгын очрагы теркәлгән. Анда 3 кеше зыян күргән һәм 1 кеше һәлак булган. Алсу Әхмәтҗанова, Ирек Хәбибуллин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Республика авылларында яшәүчеләр өчен дә төрледән-төрле дәүләт программалары эшләп килә. Бу сала кешеләрнең тормыш яшәешен җиңеләйтү максатыннан оештырыла. Узган елда да Әлмәт районы авыллары дәүләт программаларында актив катнашкан. Бу хакта Клементей авылы мисалында Рәдифә Нугманова сөйли. Клементей авылы Әлмәттән 60 км ераклыкта, районның көньяк-көнчыгышында урнашкан. Исеме 1730 елларда Багряж елгасы буена гаиләсе белән күчеп утырган Клементей адлы чуаш белән бәйле. Әлеге гаиләнең 2 улы Чуаш Сәрәне һәм Ерсубай авылына нигез салган дип тәэсипләнә. Авылның солы тарихы гына түгел, хәтта Россия президенты каршындагы Геральдик совет тарафыннан расланган гербы да бар. Ул Феликс һәм Александр Ильиннар идеясе һәм эскизлары нигезендә төзелгән. Авыл җирлеге составына Багряж, Яңа Чишмә һәм Полянка авыллары да керә. Әлбәттә, авыл җирлеге җитәкчелегенең төп бурычы биредә яшәүчеләрнең тормыш-көнкүрешен яхшырту. Төрле программаларда катнашу. 21 начали, 22 вот новый медпункт построили вот по новой республиканской программе. В этом году вот грант мы получили республиканский среди сельского поселения республики. Вот трактор на это средства мы купили. Вот сейчас собираемся купить отвалы, ну снег чистить, все остальное, там снег косить, все это. Соңгы 10 ел дәвамында биредә үзара салым программасы тормышка ашырылып килә. Татнефть компаниясе дә авыл җирлеге үсешенә лаеклы өлешен керткән.
когда начали осваивать СВН, нам практически все улицы щебенкой покрыли. Чешме полностью водовод заменили, Багряшки новое строительство водовод заменили. Также вот Клеметейкино процентов 60 тоже водоводы заменили. Это все нефтяники помогли? И это все нефтяники, да, там через республику, через Кабмин, все это как бы совместно это сделали. Авылда балалар бакчасы, башлангыч мәктәп, аның каршында эшләүче музей, мәдәният йорты, фельдшерлык, акушерлык пункты бар. Уку йортларында һәм мәдәният йортында алып барылган өстенлекле юнәлешләрнең берсе чуаш телен һәм мәдәниятен саклап калу, үстерү. Балалар бакчасы тәрбиячесе Надежда Языкова сүзләренчә, бакчага төрле яшьтәге 10 бала йөри. Араларында башка милләт балалары да бар. Алар барысы да бергәләп чуаш мәдәнияте белән кызыксыналар, телне өйрәнәләр. Мы часто проводим национальные игры, где, конечно же, используются считалки на родном языке. Детям это очень нравится, они запоминают. Регулярно, ежегодно мы проводим День родного языка. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Белгечләр фаразлавынча, агымдагы һәм киләсе атнада ОРВИ һәм грипп йоктыручылар саны артырга мөмкин. Яллар вакытында кешеләр күбесенчә өйдә, балалар каникулда булу сәбәпле, әлеге югарыда аталган инфекцияләрне йоктыручыларның кимүе күзәтелгән. Ни өчен табиблар кайбер очракта ОРВИ, икенчесендә грипп диагнозы куялар икәнне бар кеше дә белми. Аларны ничек аерырга һәм ничек дәваларга икән турында алдагы материалда. Озакка сузылган яңа ел каникуллары тәмамлангач, мәктәпкәчә балалар учреждениеләрендә, мәктәпләрдә коллективлар туплана. Шунлыктан иртәнге фильтрларны сыйфатлы итеп үткәрүгә аерым игътибар бирергә кирәк ди белгечләр. Әгәр ниндидер авыру ачыкланса, әлеге баланы ашыгыч рәвештә изоляцияләү зарур. Аның өендә дәвалану мөһим, чөнки коллективта булса, тулаем сыйныф яки төркем авырый башлаячак. Симптомнар барлыкка килгәч, иң мөһиме дөрес диагноз кую. ОРВИ – это острые респираторные вирусные инфекции, которые передаются воздушно-капельным путем. Грипп на самом деле это тоже ОРВИ, но у них есть небольшие различия в симптоматике. Для ОРВИ не характерна сезонность, простудиться и заболеть можно в любое время года. Из симптоматики, характерной для ОРВИ, у нас идет плавное течение заболевания, плавное нарастание симптомов. Температура 37-38 поднимается в это время. Из симптомов также проявляется насморк с повышенным выделением слизистой из носа, кашель, чихание, боли в горле, общая слабость. Кискен респиратор вирус инфекциясе белән елның теләсә кайсы вакытында авырырга мөмкин. Ә грипп белән хәл киресенчә, аңа сезонлылык хас. Бу көздән язга кадәрге чор һәм авыруның иң югары ноктасы кыш айлары. При гриппе у нас повышается очень резко температура до 39 и 40 градусов, очень резкое начало заболевания. Из симптоматики характернее общая слабость, очень выраженная, головная боль, ломота в теле, недомогание общее вот такое вот тяжелое довольно-таки. ОРВИ яки грипп симптомнары барлыкка килгәч, иң мөһиме беренче көннәрдән үк тыныч халәт булдыру һәм организмга тизрәк сәламәтләнү һәм авырлыклар тудырмау өчен мөмкин кадәр күбрәк игътибар бирү. Шулай ук үзен яки фармацевт киңәшләре белән дәвалау белән шөгыльләнмәскә кирәк. Югыйсә дөрес булмаган препаратларны даими һәм контрольсез кабул итү зуррак бәләгә китергә мөмкин. Тиешле дәвалауны алу өчен иң яхшы вариант табибка мөрәҗәгать итү. Перинаталь үзәкле Әлмәт шәһәр балалар хастаханәсенең статистикасы буенча узган атнада кабул итү бүлмәсенә 105 мөрәҗәгать булган. Аларның 22-се балалар стационарына озатылган. Барлыгы Әлмәт перинаталь үзәктә 31 бала туган, 3-се башка шәһәрдән. Хәзерге вакытта 1089 йөкле хатын-кызлар консультациясендә исәптә тора. Гадәттәгечә яңа ел ялларыннан соң Олимпия резервындагы спорт мәктәбендә укыту тренировка җыеннары башлана. Туклану, яшәүне дә үз иченә алган җыеннарда калабыз көрәшчеләреннән тыш республика һәм илебезнең башка регионнары спортчылары да катнаша. Дәвамлы спорт чарасының иң көтелгән кунагы кем икәнне Лейнә Хәсәншина белеп кайтты. Укыту тренировка җыеннарына очраклы эләгүчеләр юк. Бирегә җыелган егет-кызлар үзләренең яшьләрендә инде күп тапкырлар чемпион булган, шәһәр данын яклап республика призларын алган көрәшчеләр. Спортчылар арасында регионның хәтта илнең җыелма команда составына керүчеләр дә бар.
Мы начали 3 января. У нас сегодня присутствуют на сборах 3 вида. Это женская борьба, вольная борьба и греко-римская борьба. Это симбиоз не только 3 видов борьбы, но еще и мальчики и девочки тренируются в одном зале, получают одну программу. Ну, естественно, девочки чуть полегче, мальчики чуть побольше выполняют. Жиыннарда барлыгы 50-дән артык кеше катнаша. Һәркем күнекмәләрен арттыру һәм илебезнең иң-иңнәре белән бергә шөгыльләнүне максат итә. Әлмәт кунаклары арасында Татарстан, Башкортстан, Коми һәм Кабардино-Балкария республикалары спортчылары. Я из Кабардино-Балкарии. У нас дорога была тяжелой, но тут все хорошо. Условия вообще отличные, все хорошо. Девочки тоже отличные, все дружные, комфортно тут все. Очень крутой состав, мне все нравится, и тренировки тут просто отлично проводят. Я приехала из республики Коми. Да, у нас такие же морозы, поэтому привыкать к погодным условиям нам не пришлось. Урамда салкыннар булуга карамастан, келәмдә кызу. Биредә узучы җыеннар спортчыларның техник-тактик алымнарын яхшыртуны максат итә. Көрәшчеләр көнне 5-6 сәгать шөгыльләнсә дә армый. Чөнки хатын-кызлар көрәше буенча илебезнең өлкән тренеры Олег Марков һәр көн һәм һәр регионга килми. Приготовились. И я посмотрю на вашу, как говорится, выносливость, да, как вы после такой работы себя чувствуете. Вот такая. Өлкән тренер регионнарда эш ничек барганын күрсә, спортчылар танылган остаздан шәхсән киңәш алу, аралашу мөмкинлеге белән бәхетле. Ну, вообще, я работаю с детьми уже 27 лет. А в сборной команды России больше 10 лет уже. Я приехал и был удивлен, как здесь все хорошо налажено, и какая школа хорошая, и питание, и все, и как они болеют за этот вид спорта, и сколько детей занимается. А самое главное, девочек, раз я представляю женскую команду, да, для меня это было очень приятно и интересно очень было здесь поработать. Естественно, соперник что? Он хочет выровнять, да, обратно сюда. И когда вы почувствовали вот эту ответную реакцию, вы уже можете опять ворваться, провести прием. Лина Хәсәншина, Айдар Кабиров, Яңавылкар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шарылышта шулар еді. Мен Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.